20 сантиметр сайын вот капает вот. Вот аның бар специальный неләре, точкалары нагрелегрек. Her үсемлеккә су тамып тора. Шунсыз монда яшелчәләр үсмәй, чөнки корылык. 4-5 saat кенә куябыз сутки. Bir 5 saatlik кичинчи кабызамын килден хәзер. И до 7, до 8 даже калдырабыз, күп мәндән итә. Үсентеләргә җитәме? Үсемлекләргә җитә. Җитәкчелеккә үзенең технологиясе белән. И подкормкасы дәлдә була дальше. Через систему подкормкада ясыйлар. Әлеге басукырлар татарлар кулында янәшәдәге бөя суын көн саен 3 насос станциясеннән суыртып шланглар аша үсемлекләргә җибәрәләр. Әлеге территория далада урнашкан. Ул игенчелек белән шөгыльләнер өчен тотрыксыз зонага керә. Яңгырлар сирәк ява. Яңа технологияләрсез эшләп булмый. Расходы, конечно, булар средствалар күбесе бәялеләр инде бөтен зат иде. Ну, вроде думаем Аллаһ Тааладан инде больше просим дождя и хорошей погоды, чтобы безгә дальше чтобы оправдать бу безнең затратларны мондагыларны. Яңгырлар явамы соң? Яңгыр юк, яңгырлар белән авыр. Булды яңгыр инде. Безнеке в основном латкайсы май башларында хәзер пока көтәбез юктыр яңгырлар. Шәүкәт Мөхәммәтҗанов Сарытау өлкәсенең Илмин авылыннан аны бригадир дип атарга була. Әлеге эшне шушы авылдан чыккан хәзер Сарытау шәһәрендә яшәүче эшмәкәр Рим Шабаев башлаган. Кирим артыннан куу түгел, бу чыгымлы эш. Юкса Сарытауның уңдырышлы туфрагында да бизнес кырып булыр иде. Максат авылны эшли итү. Татар даласы кырларында барлыгы 20 гектар майданда борыч, баклажан, кәбестә кыяр үстерәләр. Икенче якта алмагачлар, грушалар бакчасы бар. Хәзерге вакытта бу эшкә 15 кешене җәлеп иткәннәр. Нигездә барысы да татарлар, гаиләләре белән эшләүчеләр бар. Ничек авырмы эшегез? Юк. Юк, җиңел. Яхшы, җиңел. Юкса булсам шунда эшләйбез дә без. Үзеңчә, уже 2 елда эшли почти. Әйбәт бит инде. Да. Капуста итә, кыяр җыйдык монда без. Помидор, баклажаннар җыйдык. Монда гына вата эшләйбез дә бетте. Ничек нанимать иттеләр, безне шулай эшләйбез. Без эшләйбез монда. Тихо гына. Колхоз таралгач авылда эшсезлек башлана. Яшьләр шәһәргә китү ягын карый. 2 ел элек монда Илмин авылы механизаторы да эшләргә керешә. Колхоз таралган вакытта ул трактор сатып ала алган. Үз техникасында ул хәзер көндә эшле. Элеваторда эшләдем 1-2 үзебезнең районда. Колхоз ябылгач инде, тетелгәч. Аннан трактор сатып алдым, үзем эшләдем, печәнне чабып бирде. Эш юк иде инде җонда. Юк иде дә. Бу авылны эшли итәме бу эш? Ите, түли бари, ни бари, Рим бари түли акча. Белмим тагын. Күп аласыз? Миңа поледа 2000 түли ата. Слим көненә дә 2000. Рәхмәт диябез генеральныйга инде шул инде авыр булса да вкладывает шунда инде Шабаев Рим Бариевич. Ну, старается безнең авылыбызга поддержать инде бөтен янтыктан үзе. Что безнең авылыбыз сүнмәсен дип. И сад посадил генә. И там в селе шулай тоже организованы берчесе. Авылыбызда Верхазовкада. Әлбәттә, яшелчәлек белән эшләү авылны коткарып кала дигән сүз түгел, ләкин бу эшмәкәр, фермер булырга теләүчеләрдә өмет уята. Татар даласында да уңдырышлы яшелчәләр белән шөгыльләнеп була, эш башларга мөмкин дигән сүз. Алга таба җирле татарлар буш ятучы басу кырларда игенчелек белән шөгыльләнергә дә исәпләй. Бирсен Ходай. Айза Шаймарданов, Татарлар, Сарытау өлкәсе.